Армысыз, эфирда Татарстанның күньек күншығыш хабарлары, студияда Резида Шамсуллина. Бүгінгі программада 30 градуслы қызуда сусыз коммуналь хезмәтләр су үткәргечтәге су өзелүне бетерделәр. Аварияның сәбәпләре белән прокуратура кызыксына. Шәһәр су саклагычы һәм дала зәйе проблемалы участоклар булып кала. Экоактивистлар чираттагы өмәгә чыктылар. Аларның максаты гади шәһәр чиста булуын телиләр. Элек балаларны Казанга җибәрәләр иде, хәзер Әлмәттә операция ясаячаклар. Шәһәр балалар хастаханәсе хирурглары аденоидларны алдыру буенча операциялар үткәрәчәкләр. Әлмәттә коммуналь хезмәтләр су үткәргечтәге зур су өзелүне бетерделәр. Авария Фәхреддин һәм индустриаль урамнары районында булды. Әлмәтләр эссе көннәрдә сусыз калдылар. Беренче өзелүләр якшәмбе иртән булды. Авария аркасында Фәхреддин урамыннан алып РТС һәм Урсалы микрорайоннарына кадәр шәһәрнең шактый өлеше сусыз калган. Эш 2 этапта алып барылды. Беренче чиратта басымны торгызырга кирәк иде. Шуннан соң хезмәтләр авария булган өлешне алыштырырга тиеш. Причина порыва у нас все та же. Су үткәргечтә су өзелүнең сәбәбе шул ук кадерле әлмәтлеләр, шелтәрләр кайбер урыннарда максималь рәвештә тузган, турбалар инде тотмый. Бу шимбә көнне су булмагач, без ремонт эшләрен башкарыр өчен дүшәмбе көнне суны ябырга уйлый идек. Ләкин якшәмбе көнне суны туктатмыйча проблеманы вакытлыча хәл итәргә булдык. Ә көннәр бераз суынгач, барысын да тиешенчә ремонтлаячакбыз дигән карар кабул ителде. Бу сорауны шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе контрольгә алды. Берничә тапкыр урынга район башлыгы чыкты. Тимур Нугуманов халыкка мөрәҗәгать язып, коммуникациялар тузганлыгы турында хәбәр итә. Әлмәттә су үткәргечтә аварияның сәбәпләре белән прокуратура кызыксына. Урынга прокурорның өлкән ярдәмчесе Илнур Сәитов чыкты. Ведомство авария нәтиҗәләрен бетерүне контрольдә тота, шулай ук бу хәлнең сәбәпләрен җентекләп өйрәнә. Шәһәр су саклагычы һәм аны туендыручы дала зәйе проблемалы участоклар булып кала. Экоактивистлар чираттагы өмәгә чыктылар. Аларның максаты гади шәһәр чиста булуын телиләр. Әлмәттә экосплав акциясын беренче тапкыр гына үткәрмиләр. Барысы да җирле экологлар һәм яшьләр активистлары инициативасы белән башланды. Ул вакытта елга буйлап катамараннарда yüзгәннәр, судан да, яр буеннан да чүп белән йөзләгән капчыклар чыгарганнар. Отсюда видно, вот возле берега бутылки вот лежат. 15 актив ял сөюче шәһәр су саклагычы янында җыелып, вакытларын күңелле һәм файдалы итеп үткәргәннәр. Әлмәт өчен мондый чаралар яңа әйбер түгел. Соңгы 3 елда дала зәйенең төрле участокларында экоактивистлар тәртип урнаштыралар. Озарак йөзәр өчен зур катамараннарда чыгалар. Бу күбрәк кешеләрне җәлеп итәргә мөмкинлек бирә. Уртача 20 кешегә кадәр. Мондый чараларның нәтиҗәсе чүп-чар белән йөзләгән капчык. Узган ел беренче тапкыр зур өмәдә саббордлар кулланырга булдылар. Алар ярдәмендә ярдан алып булмаган чүпләрне чыгарганнар. Узган сезонда экоактивистлар 3 тапкыр дала зәйе ярларына чыктылар. Гомумән ярты тоннага якын чүп-чар җыйдылар. Яңа елда беренче тапкыр 8 капчык кына була. Элек балаларны Казанга җибәрәләр иде, хәзер Әлмәттә операция ясаячаклар. Шәһәр балалар хастаханәсе хирурглары аденоидларны алдыру буенча операция ясыйлар. Узган ел 600-дән артык бала шундый юллама алган. Табиблар 2 ел дәвамында ДРКБда стажировка үтәләр. Шул ук вакытта хастаханә яңа җиһазлар белән тулылана. Кичә хирургия бүлегендә аденоидларны һәм миндалиннарны алдыру буенча 4 операция булды. Элек аларны үткәрмәгәннәр, табиблар һәм җиһазлар булмаган. Хәзер штатка 2 отоларинголог кабул ителгән һәм ординатурадан соң 3нче белгечне көтәләр. Мы планируем операции делать. Без операцияларны көн сайын план режимында эшләргә планлаштырабыз. Алга таба без тулы хукуклы лор бүлеген ачарга телибез. Һәм инде безнең табиб-ординаторлар килгәч, без киләсе елга 4 табибка кадәр көчәябез. Һәм инде тәүлек әйләнәсе лор ярдәме һәм ашыгыч медицина ярдәме күрсәтәчәкбез. Шул исәптән ашыгыч операцияларда соматик патологиялы балаларны планлы рәвештә хастаханәгә салуны да башкарачакбыз. Аденоидларны яки миндалиннарны алу буенча операция планлы һәм ашыгыч рәвештә дә мөмкин. Ул 15 минуттан алып сәгать ярымга кадәр дәвам итә.
Операция гомуми наркоз астында уза, барысы да яхшы булса, бер тәүлектән соң авыруны инде чыгаралар. Поток, я думаю, что сейчас очередь тоже не слабый, не маленький. Минем уйлавымча, чират хәзердә кечкенә түгел, һәм бу бик кирәкле һәм чынлыкта моның өчен барысы да эшләнә. Мин инде 7 ел Әлмәт районында эшлим һәм күп тапкырлар бу актуаль проблема белән очраштым. Бездә хирургия бүлеге бар, квалификациялы балалар хирурглары эшли, әмма без лор табиблары түгел. Хәзер бездә көчле Казан мәктәбе белгечләре барлыкка килә, бу бик шәп. Шәһәр балалар хастаханәсе теләсә нинди лор патологиялы кечкенә пациентларны кабул итәргә әзер. Балаларга операциялар медицина иминiyet полислары буенча бушлай башкарылачак. Беренчеләрнең беренче концерты шәһәр паркында узды. Вокалистлар, биючеләр, төрле юнәлешләрдә катнашучы укучылар ачык сәхнәгә чыктылар һәм үз тамашачылары өчен 14 номер тәкъдим иттеләр. Алар барысы да беренчеләр хәрәкәте активистлары, залда иң тугры тамашачылар, дуслары, әти-әниләре һәм остазлары. Ахырда барлык катнашучылар да бүләкләр алды, ә оештыручылар ачык мәйданчыкта инде яңа концерт турында уйланалар. Татарстанда бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил самокатта баганага бәрелгән яшь үсмерләр белән булган хәлне ачыкларга кушты. Ирина Волынец Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагумановка мөрәҗәгать җибәрә. Бу хәл видеога да эләгә. Нагуманов бу вакыйгадан соң велосипед юлларын куркынычсызлыкка тикшерергә һәм аларны норматив хәлгә китерергә куша. Волынец шулай ук гамәлдәге законнарны кырысландырырга тәкъдим итә. Бу самокатта 2 кеше йөрүенә кагыла. Әлеге транспорт чаралары яшьләр арасында популярлаша һәм алар катнашындагы зыян күрүләр саны да арта. Бүген бу хукук бузу өчен штраф 800 сум. Бөгелмәлеләр махсус хәрби операция зонасына УАЗ автомобилен җибәрәләр һәм аңа чираттагы гуманитар йөк партиясында төйләр. Бөгелмәнең хәрби комиссары Рафаэль Миңнетдинов җирле халыкка рәхмәт белдерде. Автомобиль 430-нчы полкка китә. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.